Хәзер сүз Камал театр артисты, Татарстан ССР-ның һәм РСФСР-ның халык артисты, Тукай премиясе лауреаты, ССР дәүләт премиясе лауреаты Ринат Арифҗан улы Таҗетдиновка бирелә. Рәхим итегез. Каушата икән ул бигрәк тә мондый очракта җәмәгать. Менә беләсезме, хөрмәтлебез Рөстәм Нургали улы, беренче президентыбыз Минтимер Шәрипов улы, һәм башка кунакларыбыз, барыгызга да мөрәҗәгать итәсем килә. Менә мин сайлаулар үткәнгә әле бик озак түгел бит, менә шул араларда гел уйланып йөрдем. Куанып йөрдем, мактанып йөрдем. Ни өчен? Чөнки беләсезме, менә безнең халкыбыз бик акыллы халык икән. Безнең диге татарларыбыз гына түгел, бөтен Татарстанда яшәүче халкыбыз. Алар беләсез, менә эшне аңлап, эшләгән эшләрне күреп, барысында хәл итәләр икән. Беләсезме, безнең президентыбызга 83тән артык тавыш биргән халык, ул бийек халык дип саныйм мин. Шуңа күрә әйтәм бит, мин алар өчен бик куанам, сөенәм, чөнки безнең халкыбыз шундый. Мин үзем актер буларак бик күп диге үзебезнең халкыбызга хезмәт итә торган кеше, мин аларның күбесен бик әйбәт беләм. Шуңа күрә менә әйтәсем килә, инде менә безнең казанышларыбыз турында, безнең Татарстаныбыз нинди биеклеккә күтәрелде бүгенге көндә. Бу бит бөтен җирдән тыңлап торабыз, күреп торабыз. Халкыбыз шуны аңлый. Менә шуның өчен мин бүген әллә ни узак сөйләмичә, бары тик безнең мәдәниятыбыз турында гына бер-ике сүз әйтәсем килә. Беләсез, менә әлбәттә караш, мәдәниятыбызга карашны сез миңа карап та беләсез. Менә мин ни өчен тагып килдем бүген шушы бүләкләрне әйбит. Булар безнең мәдәниятыбызга, безнең халкыбызга булган караш, безнең сәхнәбезгә булган караш. Менә ул караш, әйбәт караш, ул Минтимер Шәрифовтан ук башланды. Беләсезме, ул безнең бөтен куелган спектакльләрне карап барды, һәм анда караштыргалый, әйбит. Әмма ләкин бу очракта инде аңа аны Мәскәүдә дә күреп алдылар, һәм аңа безнең театраль өлкәнең иң зур бүләге алтын Золотая маска диләр инде йөрүче. Шуны да тапшырдылар. Бу да бик зур нәрсә, беләсезме? Димәк, безнең үсеш турында башка җирләрдә дә белеп күреп торалар. Менә шуның өчен мин бүгенге сәнгатькә булган караш, бүген дә ул бар. Әйтик, менә безнең Казанда булган Рус театрының бик өлкән театр бит инде, безнең Качалов театры әйбит. Аңа менә дигән бина ремонтлап бирделәр әйбит. Ул андый биналар Россиядә бөтен театрларда да түгел. Шуңа күрә дә сөенергә кирәк безгә әйбит. Аннан соң менә әле бер ничә көн генә элек Рөстәм Нургалиевич Чаллыга барып анда бина ачып кайтты. Булар бит барысы да менә шушы сәнгатькә, культурага булган караш дип уйлыйм мин, мәдәниятка булган караш дип уйлыйм. Шуңа күрә мин чын күңелдән үзем Рөстәм Нургалиевич сезне яңадан сайлануыгыз белән бик куанам, сөенәм. Чөнки мин әле бер хәбәр ишеттем, безнең Камал театрында шактый олыгайды, әйбит, аңа да бик шәп кенә ремонт эшләр дигән сүзне ишеттем. Шуңа күрә мин ышанам. Ышанам, Рөстәм Нургалиевич, сез монда вакытта бу сүз үтәлер дип уйлыйм мин әйбит. Шуңа күрә барыгызны чын күңелдән котлыйм. Кунакларны да котлыйм, барыгызны да котлыйм. Рәхмәт сезгә. Барыгызга да. Исән сау сәламәт. Рәхмәт.